Кырмыскалы районының Үтәгән авылы Агыйделдең урак күк бурмаланып аккан ерендә урнашкан. Бұдан 1812 елгы Ватан һугышы каһарманы Абдрахман Батыр. Башкортстандан тәүге социалистик хезмәт герое Банат Батырова. 2 тапкыр Ленин ордены кавалеры Фәрзәнә Хөсәйнова. Академик, доктор, профессордар Гайса Хөсәйнов менән Роберт Байымов. Филология фәннәре кандидаты, мәктәп директоры Рим Искәндәров. Башкортстандың халык артисты Әхәт Хөсәйнов ошо авылдан сыккан. Бүген тормыш программаһы Таланттар төяге. Айык авыл 2021 район конкурсында еңүчеләр сафында булган Кырмыскалы районы Үтәгән авылында. Патриотик тәрбияне алга ебәрү һәм инде илһөярлек тойгыһын балаларда тәрбияләү өстендә эшләй. Теләк менә поселка тутрабыз. Байрамга 500дән ашу кеше килде. Дуслар, байрамга! Үтәгән Агыйдел буенда урнашкан. Авыл хуҗалыгы тармагы өчен бик кулай. Заманында колхоз көчле булган. Төбәктә яшелсә, емеш-еләк, карбыз кавын баксалары гөрләп торган. Тәүдә Идел, шуннан Урал исемен йөрткән колхозда балыкчылык артеллә булган. Үтәгән авылы 18нче буат адагында барлыкка килгән. Аны Үтәгән карт дип тә йөртәләр элекке. Мына Үтәгән исемле бабай безнең авылга нигез халысы булып тора. Ул тәүлек авылда Үтәгән авылында 40 йорт булган, шунда 284 кеше яшәгән барлыгы. Мына шулар белән Үтәгән авылы зурайганнан зурайып килгән инде. 6 урамда 397 кеше яшәй. Шуларның 30-ы мәктәп укучылары, 25-е мәктәпкәсә бәләкәй балалар. 160-ы пенсия яшендәге вәкилләр. Авылыбыз Өфе калаһыннан ерак булмаганга күрә 70 километр арабыз. Күпчелек Өфе калаһына йөреп эшләйләр. Уларны автобус белән килтереп алып китәләр. Сәртамак ягына йөрүчеләргә 4 километр гына авылдан алышлыкта тимер юлы бар. Электропоезд көненә 2 тапкыр үтеп китә. Быел да Үтәгән ялан кырдары мул уңышы белән һөендерде. Авылдың басусылык белән шөгыльләнүче ялан батырларының майдандагы арышы тулыгынса йыеп алынды. Уртаса уңыш гектарынан 50 центнер тирәһе сыкты. Касандыр бөтә Рәсәйгә даны таралган колхоз яңа уңыштары менән куандырыр дигән өмет бар. Данлыклы Банат Батырова ул менің өләсәйем. Алар 32нче елда авыл халкын җыеп күрше тирәләр әбиләр белән 8 катын сөгендер үстерергә җыеналар. Алар сөгендер үстереп 47нче елда сөгендердән мул табыш алып гектарынан 611 центнер Башкортстан күләмендә рекорд куялар. Иң беренче герой 47нче елда менің өләсәйемә берилгән. Хыклангыз гаилә ул минеңсә тату гаилә. Бер-берен хөрмәтләп, бер-берен ишетеп, кадерләп яшәгән гаиләләрне мин хыклангыз гаиләләр дип исәпләйм. Андый гаиләләр безнең авылда әз түгел. Үзебезнең авылда туып үсеп, шунда бергә кушылып дөнья көтеп, Баталов Заһир агай һәм Гөлгенә апайның гаиләһе бар. Аларның 4 балалары шавылда туып үттеләр. Шуларның икәүһе Динар белән Ленар ситкә сыгып китмәенсә, аталары белән бергә өйләр халып авыл ерендә яшәйләр. Һәрберсе 3 бала үстерә. Зәбир һәм Гимназ Баһуддиновлар улар дөнья авырлыкларына бирешмәенсә, өйләр халып, әлеге вакытта 4 бала үстереп, бер-беренә ярдәм итешеп, бик матур итеп дөнья көтеп яшәйләр. Хөсәйновтар, Хасановтар, Юсуповтар, Байгилдиннар токымнары менә шулай матур итеп үзебезнең авылда дөнья көтәләр.
Баһаутдиновтар күк яшьтәр булганда, төбәктең бүгенгеһе лә, киләсәге лә бар. Был нурлы йортта 4 бала тәрбияләгән, авылдаштарына матур үлге күрһәткән яшь гаилә яшәй. Уңайлы якларынан әйткәндә, бөтен әйбер үзеңнеке инде, яшелсә, баксалар үстерәбез, мал-туар үдәбездеке, шул ягы менән әйбәт, семья тату. Безнең гаиләдә 4 бала үсә, Аллага шөкер. Иң зурысы минем Денисам, анага 9 яшь. Әйбәт. Ул безнең зур терәк, бөтен әрбә анага шанабыз. Бер класска төште Дианасы, анага 6 яшь. Артыннан килә Заринасы, анага 5 яшь. Иң төпшеге безнең Ләйсән, иң тик тормасы. Мин үдем Кырмыскалы районында асфальт заводында эшләйм. Ул безнең укырга яратанык. Төрле мәктәпкә нигә катнашырга тырыша, уеннарга, рәсемнәр төшерергә ярата. Менә яңрак кына гитара алып бирде, гитарада тырышам дип нитте, инде безгә сүз бирде. Зургырак кызыкайым, рәсем төшерергә ярата, биергә ярата, мәктәптә тоже катнаша бит, инде йырларга нык ярата. Безнең уртанчы кызыкай тырышлай, апасыннан пример алып, төрле хөрәтләр төшерәләр алар, йырларга биергә дисәң аларга гына кушынды. Мәктәп бар, балалар баксаһы юк. Менә балалар баксаһы булса бик әйбәт булыр иде. Күрше авыл менән безнең авылда уртаһында инде тоже юл юк, ана сыгырлык түгел, кирерлек түгел, менә яй көннәрендә инде, ял көннәрендә. Тормыштарында тәвәккәллек ярылып яткан 4 балалы йорт, иман, сәламәт рух һәм тырышлык белән хугарылган. Тотыш гаилә менән мәдәни, спорт ярышларынан ситтә калмай Баһаутдиновтар. Күрше авылда Пробескига барып, семейный игры булды. Онда икенче урын алып кайттык. Шуңнан районга, Кырмыскалга бардык. Онда ла район буенча икенче урын алып кайттык. Ике улым мына ошо Үтәгән авылында яшәйләрендә төпләндек. Минең улым гимназ. Тоже 4 балаһы бар. Асфальтный заводта эшләй. Мына бул минең төпсек улым Зәбир Баһаутдинов. Төпсек улым, мин шул төпсек улымда яшәйм. Төпсек улымда яшәгәндә ике улымда ла йөрим инде. Ике улымда үй алып керделәр, ике бүлмә эшләнделәр, ике өйдә. Шу балаларымны карашып, ярдәм итеп йөрим инде. Мал тотабыз әйем аз бар, Аллага шөкер зур. Менә без былтыр АСПК алып калган, кем күп бала теге акча бирә хөкүмәт. Шунга сыер башлап киттек тә, и шуннан киттек инде Аллага шөкер. Менә мамлар сарыклар бирде, ат бирде. Елда йөзәр үрдәк белән каз алабыз, шуларны үстереп асрайбыз да кыш буе шуны сатабыз. Аллага шөкер, киленнәремнән уңдым. Ике киленем дә әйбәт, шул хәзер әйбәтләр. Бул менә Лиана киленем минең бабшы Уфа калаһынан килде, городская дигән курс әйтмишләр. Городтан килһә дә тәрбияле инде. Тәртипкә өйрәтеп ебәргәннәр инде, бешеренә белә, мотор итеп башарга бешерә тәмин итеп. Өй таптава. Инәймә рәхмәт, ул менә ярдәм булып, терәк булып тора. Оннан бер туган абзыем бар. Уңа терәк булып, бер-беребезгә ярдәм итешеп, тату итеп яшәйбез. Тырышсаң, авылда Уфадан да әйбәтрәк можно яшәргә. Тормыш яме балалардадыр дип уйлайм. Чөнки балалар үзләренә күрә бер бәхет, бу да бер гомер. Был өйдең һәр мөешенә гаиләнең кул йылыһы һалынган. Шуга ла ылыс хис яңкып торган күркәм йорт 7 кешене тормыштың ыгы-зыгыһынан һаклап, яклап торган ышаныслы калга. Үтәгән авылының киләсәге безнең яшьтәр кулында. Яшьтәр өйдәр халалар, йорттар төзиләр. Безнең авылдагы механизаторлар бар, укытучылар, фельдшерлар. Авылда эшләйм дигән кешегә эш урындары бар. Радик Юзлыкбаевтың крестьян ферма хуҗалыгында ла быел яй уннаган кеше эшләне. Бүген Үтәгән авылынан махсус хәрби операциялә 4 уламан катнаша. Улар сафында крестьян фермер хуҗалыгы итәкчесе Радик Юзлыкбаев та бар. Чечняда хезмәт иткән өчен югары наградаларга лаек булган авыл эшкуарының эшен бүген атаһы һәм авылдаштары дәвам итә. Аның шым Филис дигән җегет менә документ буенча алып бара инде. Мин шул шунда башка нитеп, ничек кешеләргә киңәшләр биреп, нитеп ярдәм итеп бирәбез. Бер генә эшләйбез. Алып барырга тырышабыз, исән-сау йөреп кайтсаң Алла берсе.
Алла білсәсің, қайтқаш жаның балынлары бар, шушы атлардан соғып алып, КамАЗ эшләргә хыяры бар. Безнең монда Идел буенда ял итә торган не бар инде, анда территория әйтәйек. Шушында ял итәргә килгән халыкка КамАЗ эшләп, эшереп, шул сарыклар бар безнең, шунда шашлык, неме итләр әзерләп, шундый хыяллар бар инде. Малсылык тармагына бер нисә ел гына тотынуга карамастан, үтәгән фермерның максаттары зур. Һөтсезлек, кымызчылык белән ныклы шөгыльләнергә исәп тота. 20 сыерыбыз бар. 17 баш бузавыбыз бар. 35 атыбыз, 17 колын, 100 башка якын сарыкларыбыз бар. Үтәгән авылыннан 10 кеше йөри, Каран авылыннан 7 кеше йөри. Алар основном кайсы бирләре менә шул язгы шашы вакытында семена тазартырга йөргән вакыты чагыналар да бар. Убыркы игеннәр җыеп алгач, игенче тартып та нитеп складларда салыга ярдәм итәләр инде. Трактористларыбыз постоянно эшләйбез. Күптән түгел взвод командирының өченчегә сабые дөньяга аваз салды. Туган ил намысы, гаилә тоткаһы, авыл өмете булган асыл удаманга яу яланнан исән-һау йөреп кайтуын теләйек. Мәктәбебез бар, мына безнең шатлыклы вакыйга булды, ФАП төзелде, ләкин җитешмәй безнең яшьләргә клуб мәсьәләһе. Клуб юк. Клубтың кәрәклеге менә әлеге вакытта ошо махсус хәрби операция вакытында бигрәк асыкланды. Ни өчен дигәндә, шул операцияларда катнашкан егетләребезнең әсәләре, хатыннары менә өйдә кайгырышып, уйланышып утырмас өчен без аларда үзебез белән яңа елга үткәргән репетицияларда һәм шулай ук балаларга елка куйганда, тау төдегәндә өйдә утырмас өчен улар һәр вакыт безнең белән бергә йөренделәр. Һәр вакыт безгә рәхмәтле булдылар. Шул сараларда үткәргәнебез өчен. Социалистик хезмәт герое, алдынгы сөгелдерсе Банат Батырованың якташларының хәзер үз бренды бар. Көйдән үтәгәндә тәүге тапкыр оештырылган байрам авыл сараһы дип игълан ителһә лә, тәүге елдан ук республика байрамына әверелде. Сараны күрер өчен Өфе, Стәрлетамак, Салават калалары, Архангел, Гафури, Мәләүз райондары һәм башка тарафтардан кешеләр күпләп йылды. Алак минең телемдән төшмәй, ризыгынды. Буткан да пешерәм, коймагын да ясайбыз инде. Тәмле, бик оңгам. Төрле нәмә эшләп була, фантазияң гына булган. Ашамлык та пешереп була, шундый әйберләр дә эшләп була инде. Кунакларга, авылдашларга харык итенән хашлама дигән ризык әзерләргә булдык. Бuna үзебезнең күрше белән әле бuna усакта был аш бешә, әзерләнә, бик хуш етләре сыгып тора. Безнең авылдашлар байрамда бик дәррәү катнашалар. Байрам матур үтә. Ил кисергәнде үтәгән авылы халкыла кисерә. Ватан һәм яугирләр ятмышына беркем дә битараф түгел. Күңел, йөрәк йылыһы, көрәштә ярдәм итер дип, олыһы ла, кисеһе лә кулнан килгәндең барыһын да эшләй. Безнең авылдан иң беренчедән булып ике егетне алып киттеләр. Садыков Руслан и Бикулов Марсель. Без аларны матур итеп, йыелышып, авыл халкы менән юлларына күстәнәсләр халып, матур итеп озаттык. Ай һайын безнең менә мәктәп укучылары ай һайын аларга хатлар язып торалар. Һәр береһе мөмкинселеге булган һайын аларга посылкалар халып ибәрәбез. Шунакылар киткәч тә гына мәсҗидебездә аларга атап курбан салдык. Бик күп кешеләр ярдәм иттеләр. Рәхмәт авылдашларыбызга. Әлеге вакытта без тагыла күмәкләшеп, бөтен авыл халкы менән егетләребезгә икән һәйрәндә тамактары тук, иттәре бөтен булган дип, артта уларның тылдары ныклы икәнен белһендә өчен үзебезнең авыл халкы исеменнән күпләп инде үзебезнең күп кешебездән килә
Шул тиклем әлеге вакытта уларга посылка егү менән шөгыльләнеп йөргән. Худайдан булып сугышлары бетеп Алла берсә шатланып каршы алырга ясмин. Шушы кискен токмашларыбыз ризыкларына язып, Авыл якларынан килгән күстәнәсләренә шифа булып барды. Берсе минем улым шул әле Луганскида хезмәт итәләр инде. Рәхмәт авыл халкына әйтәсем килә, сразу киткәч тә, балалар киткәч тә әйберләтә, акчалата җыеп, посылкалар җибәрделәр. Әле дә менә рәхмәт авыл халкы дәррәү кушылды бит инде. Хәбәрләре сирәк булса да шалтыратып торалар. Аллаға шөкер, исән иминнәр. Инде Ходай сугышлар бетеп, имен сау кайтуларын теләйбез инде. Үземдә дә малайлар бар, егетләр. Шуңа күрә бик кайгырып инде. Мин бәлкидән шигырьләр язам. Мин үзем Дүртөйле районыннан монда килеп булып төштем 42 ел инде. Бик әйбәт авылдашларым. Шуңа атап мин егетләргә шигырь язган, шуны укып китсәм инде. Юктыр моңа мондай кешеләргә гаеп эзләп, аны тикшерү, Байден белән Зеленский кебекләрне тамыкка төртеп төшерү. Һәр берсе әйләнеп кайтсын, туган үскән илләргә кендек каныгыз тамган җир, урныгыз булыр түрләрдә. Илебезгә көткән җиңү килер, якынайыр безнең аралар, онытылмас әйләнеп кайталмаган егетләр һәм төзәлмәс алган яралар. Кемдер ойык баштар бәйләй, йылы киемдәр тегә, һалдаттарга танһык булган тәблекәстәр әзерләй, хатта юеш салфеткалар килтерә. Авылдың агынәйдәре үтәгән урмандарынан, тугайдарынан йыган дару үләндәрдән яугирларга шифалы сәй тултыра. Одакламай, хәрби операцияларда катнашкан егеттәр посылка алып куаныр. Авылдаштары күстәнәсләреннән авыз итер. Украина ялыннарына киткән уланнарыбыздың нигенә исән-һау хезмәт итеп, авылыбызга, илебезгә әйләнеп кире кайтуларына теләк теләп, менә посылка тутырабыз. 7 төрле ни бар? Кесерткән, хукыр кесерткән, карагат япрагы, хармәтүршкә, мәтүләне. Тагы ни, здоровье сәе. Һәрбер киткән балалар безнең укусы инде. Хәлләрен белешеп, семьяларының төрлесе ярдәм кулланырга тырышабыз инде. Менә сельсоветтан, мәсәлән, утын китерделәр һәрбер семьяга. Өй тәңкәленә свет куйдылар. Авыл халкы менә ошо нейдә катнашучыларга, егетләргә ошо посылканы йыганда, мәсәлән, бик байтак средства йыелды. Хатта авылдан кырга сыгып киткән яшьләр аксалар һавытлар. Монда әз генә теге сумма түгел, бик күп, даже 30-40-ка якын акса йыелды. 145 йортлы авыл гөрләп яшәй. 2016 елда мәсҗид төзелгән. Бөек Ватан һугышында башын һалган, еңү менән кайткан ата-бабаларына яңа һәйкәл һалынган. Мәктәп эшли. Патриотик тәрбияне алга ебәрү һәм инде илһөярлек тойгыһын балаларда тәрбияләү өстендә эшләй. Илдә барган хәрби операцияны без балаларга инде аңлатып кына түгел, инде бына көндәлек тормышта уларга күрһәтеп һәм безнең ундагы егетләребезнең илде хаклау өстендә нисек итеп хәрби операцияларга катнашулары буенча дәресләрдә һәм дәрестән тыш сараларда аңлатып китергә тырышабыз. Без халыкларга эшемләр эшләйбез. Аларга посылка менә җибәрәбез. Эшенә ул картоннан. Һәм өстенә балау салабыз. Аны окопларда яндыралар да и караңгыла светить тора. 3 сәгать яна.
Күптән түгел үтәгәндә бөтә уңайлыктары булган фельдшер-акушерлык пункты асылды. Авыл кешеләренең күңелен кырган мәсьәлә мәдәният усагы һүнгән. Киләсәктә үтәгәндәрнең йыелыр, күңел асыр урыны ла булыр дип өметләнәйек. Беренче ярдәм күрсәтәбез. Гипертония, безнең битен күбрәге сахарный диабет, шундый больнолар күбрәге ди, балалар. Ковидтан, грипптан балаларга да 18 лет bütün прививкаларда үдем яһайм. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz bularak Allah, dinimiz bularak İslam, Peygamberimiz bularak Muhammed bilen kanaatbız. Ya Rabbim Allah, bizim hatalarımızı yarılqa, günahlarımızı kesir, hem bizden olda ötkenlerde de yarılqa hamini. Şu an yeryüzünde yaşayan bendelerden birbirine qaratat, töyür kaldırmayı, asıl hem düşmanlıkla yok kasıgar hamini. Merhamet, şefkatiye büyük bir ödün. O şu avul mescidin biz 16 yılda avul halkı bilen yığılışıp, kömekleşip, avuldan sitte bulgan yaktaşlarımıza bir köp yardım edip, avul mescidin şu 16 yılın may ayında tüdüp ötüp, namazlar okuy başlanıq endim. Şu şol yılda urada gayetleri ötkerip, şu an kurban gayetleri ötkerip, avul halkı bilen yığılışıp, sitten de kaytuşlar köp buldu. Şu an adına hayın yuman namazları ötkerip durayındı. Yuman namazların bizim avulumuzun müezzini Tağit Hadirat her vakit alıp bara. Yuman namazlarında her vakit hoş alına gitken irgetler biz iske alıp da şol nafilnamaları başkarılayındı. Onlar üçün bağışlap tuğan yaktarımızga, ailelerine isana ailenin kaytunların telebindi. Orala gayetleri ötkərgənimiz var, korban gayetleri ötkərgənimiz var. Məsciddə yürüyüz Allah'a şükür. Үтәгәндә аң белемгә, яңалыкка ынтылган эшсән тырыш халык яшәй. Туган тупрак коты, намыслы хезмәт, тамырлар тойгыһы бәрәкәтле, бәхетле итә аларны. Урамдарына асфальт түшәлгән, йортларыбызда һыу, газ үткәрелгән. Быелгы елда 15 нөктә электр яктырткычлар куелды. Безнең мәктәптә укып сыгып киткән укучылар да безнең бик нык тырыштар. Үзләренең укырга кергән белем сактарында тырышып укып, безгә улардан рәхмәт хаттары килеп тора еш кына. Улар инде бына үзләренең туган мәктәбенә кайтып укыган вакыттагы практикаларын үтәләр һәм безгә ярдәмчылар булып торалар. Тормыш мәгънәһе безнең илдә тынычлык, аяз күк, тыныч тормыш. Шул асылы.